Аэропортның беренче терминалда утырту дәвам итә. Мөршидә, дөрес әйтәсең. Яшьләр генә түгел, олылар да. Килешәм. Ярар, инде сорый сәйберең. Сорамыйм, бүгенгә сабуллашабыз. Юк. Хәерле көн, дуслар. Исәнмесез? Кыямовлар кыздыра тапшыруын башлыйбыз. Бүген безнең 22нче дәрес һәм бик тә кызыклы, бик кирәкле бер теманы аласы булдык. Ул да булса тартым. Тартым ул татар телендә бик мөһим роль уйный торган. Татар теленең ң авазы кебек кабатланмас, хасиятле, үзенчәлекле бер юнәлеше, Мөршидә, дөрес әйтәсең. Һәм менә моны кызганычка каршы соңгы вакытта менә бу тартымга hücum бара дип әйтсәң дә ярый. Катырак әйтәм берне, hücum булмаса да ничектер без аны онытып барабыз. Ул арткы планда кала, кирәксез бер әйбер кебек. Һәм яшьләр аны бутап куллана, үзгәртә, әллә нәрсәләр эшләтеп бетерә. Баштан бераз гына теория. Яшьләр генә түгел, олылар да. Килешәм. Иң баштан әйткәнемчә теория бу да булса мәктәп дәреслекләрендә. Нәрсә соң ул тартым? Предметның кушымчалары башка предметка яки затка караганлыгын белдерә. Менә шулай белдерелә. Һәм аның 4 төре бар. Безнең телебез бик бай дип әйтәбез. Менә шул байлыкны аңлатып бирергә тырышырбыз. Мәсәлән, иң беренче гади төре аның тартым кушымчасы үзе. Әни, әнием, ием. Иялек килештәге зат алмашлыклары. Минем әни, синең әни. Икесе бергә минем әнием, синең әниең, аларның әниләре. Менә шуннан да сөйләмдә бу матурлата, әйме? Байлык дип әйтәм бит инде. 4нче төре ныкыныкы кушымчалары. Сумка әнинеке, аш абыйныкы, эш безнеке, эштән бәхет бар. Менә шушындай хикмәтле әйберләр һәм буларны кулланганда ялгышмаска тырышырга кирәк, ялгышып харап булабыз. Мәсәлән, метрода инде мин әллә ничә мәртәбә бу проектта да әйткәнем булды, йөрәгем әрни, Әмәт станциясын үткән саен булай диләр. Бу юлдан сез Әмәт станциясының тимер юл платформасына чыга аласыз. Әллә ничә тапкыр әйттек, ишетүчебезне булмады, һаман да шулай дәвам итә яңгыравы. Әмәт станциясе турында сүз бара, димәк, Әмәт станциясенең менә бу тартым категориясе булгач тартым булырга тиеш бит инде. Әле аны тимер юл димәдә, тимер юл дип әйтә ул. Мизгел бию группа дип күргәнем бар иде бер афишада. Мизгел бию группасы. Менә ул күрәсең инглиз теле тәсирендә, рус теле тәсирендә килеп керәләр инде. Аларда тартым юк әйме. Шуңа күрә алар менә шулай язалар да куялар. Сүзләрне янәшеп. Мәктәпләрдә татар теленең укытылмавыннан килеп керә дип беләм мин. Бүгенге көндә иң мөһиме шулдыр әлбәттә. Аэропорт безнең Казан аэропорты, халыкара аэропорт Тукай исемендәге әйме һәм анда булай дип игълан итә матур кызлар. Аэропортның беренче терминалда утырту дәвам итә. Дип матур тавыш белән әйтеп куялар. Беренче терминалында дип әйтү тиешле бит инде, терминалда түгел. Менә шунда йөрәкне үзеп әрнегән бер фикер килә. Менә бу аэропортка көннең дәвамында ничә меңләгән, миллионлаган кеше килә бит инде әйме. Шулар арасында төрки халыклар да бар, кыргызы, казагы, үзбәге, Азәрбайҗаны дигәндәй. Татарыдан да. Татарлар, Россия киңлекләреннән килә, дөнья киңлекләреннән һәм алар нәрсә ишетә инде? А терминалда, Б терминалда дип алар уйлый торгандыр инде татар халкы әллә тартымнан ваз кичте микән? Алар бу әйберне кулланмыйлар микән дип шикләнә калалардыр инде, күрәсең. Илдар, без үзебезнең тапшыруларыбызда аэропортны берничә мәртәбә телгә алдык. Аларның сайтта бик камил түгел дип әйтер идем. Әлбәттә, бу бик аяныч хәл. Менә Тукай исемен йөртә бит инде, татарның бәгыре булган Тукай исемен йөрткән аэропортта андый хаталар булмаса әйбәт булыр иде. Латин Америкада дип әйтә яшьләр. Латин Америкасында һаманда менә шул ук тартымга кайтып калабыз. Һәм андый мисаллар шактый күп. Аларны тыңласаң, уксаң, басма органнарда да бар. Менә син мисалларны шактый күп җыйгансың. Ул мисалларны кайдан алдың син? Матбугаттан алдыңмы, сөйләмнән алдыңмы, радио, телевидение? Матбугатта да, радио, телевидениедә да, бөтен җирдә дә яңгырый. Матбугатта алай түгел. Анда әле язма текстын ничектер хәрерләр карап төзәткәләп бара бугай. Ул яңгырый торган текстларда күп. Менә метролар дип әйттем бит инде. Яңгырый торган текстны бит инде аны язма тексттан кемдер укый, Батулла әйтмешли. Менә Фатыйма апа татарча белә, әйдә аңардан тәрҗемә иттертик әле дип эшләсе түгел бит инде. Синең бик әйтәсе килгән сүзең бар, 2 ел янәшә килгән вакытта.
Менә кристалл сүзе бар, ул ахырдан 2L белән языла, Металл сүзе дә шулай. Әмма ләкин татар телендә менә шулай ук төрләндерә башласаң тартым белән, ул бер генә L-га кала. Менә соңгы вакытта әле шундый укучыларыбыздан шелтә дип әйтикме килеп иреште. Дәреслекләрдә металл 2L белән бирелә, әмма ләкин сүзлектә 1 белән генә бирелгән. Тартым белән төрләнгәндә. Тартым белән төрләнгәндә һәм бу бердәм дәүләт имтиханнары тапшырганда укучыларны аптырашта калдыра һәм әлбәттә дә укучылар хаталы юлга кертә һәм балалар кими. Моны истә тотырга кирәк. Без монда Мәгариф министрлыгына да мөрәҗәгать итәбез. Менә бердәм дәүләт имтиханын татар теленнән төзегәндә биремнәрне игътибарлырак булырга кирәк. Ягъни төзәтеп Кемнәрнеңдер язмышы хәл ителә бит менә шул хәрефләр аркасында. Әйтелгәннәрдән чыгып нәтиҗә ясасак, димәк, металлы дип язмыйбыз инде татарча. Металлы, кристаллы түгел, кристаллы. Менә татар теленең үзенчәлеге бар икән, ләкин аларны бердәй һәм бердәм стандартларга китергә иде бүтән җирләрдә дә. Ярар, инде сорыйсай берең. Сорамыйм, бүгенгә сабуллашабыз. Юк, файдалы киңәш бирәбез әле халкыбызга сабуллашыр алдыннан. Файдалы киңәш шундыйрак, тартым бүлеген барлык каләмдәшләремә, хезмәттәшләремә укып чыгарга киңәш итәм. Үзем дә укыйм, хәзрәтләр әйтмешли, барыбызга да артык булмас. Бу китапларда, дәреслекләрдә шактый матур аңлатылган, шуны тагын бер мәртәбә укып чыгарга кирәк һәм карагыз, күзәтегез, язуларда, элмә такталарда, башка җирләрдә менә шул хакта уйлап йөрсәң, әлбәттә аның нәтиҗәсе булмый калмас. Бүгенгә сабуллашабыз, исән сау булыгыз. Мин дә шулай дим, как